9 сентябрьдә Казанның Курган җеназа комплексы территориясенең 3-нче аллеясында танылган татар язучысы һәм драматургы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Әхәт Гаффарга кабер ташы куелды. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та әлеге чараны күреп кайтты. Әхәт Гаффар татар әдәбиятына узган гасырның 70-нче елларында әҗәт хикәясе белән килеп керә дә үзенең тынгысыз каләме белән гомере буе иҗатка тугрылыклы булып кала. Укучыларын күп санлы хикәя, повестлар, романнар, шигъри үрнәкләр һәм дистәдән артык пьесалары белән сөендерә. Әхәт Гаффар татар әдәбиятында бик зур урын алып торучы шәхес, аның бик күп әсәрләре, бик күп хезмәте, ул үзенең туган телен, туган илен, халкын, хезмәтен бик яратып яшәгән әдәпле, тыйнак шәхес. Шуңа күрә без инде Әхәт Гаффарны гына түгел, һәрберсенә дә безнең арабыздан киткән шәхесләрне нинди рәвештә булса да без аларны иҗатларын барлыйбыз, аларга ярдәм итәбез. Әхәт Гаффар тумышы белән иҗат әһелләрен Мулдан биргән балык бистәсе төбәгенең Олы Әшнәк авылыннан, иҗат юлының башыннан ук үзен актив иҗат итүче каләм әһеле буларак күрсәтә. Әгәр дә халык үзенең талантларын баһа биреп, аларны кадерләмәсә, ул үзе дә кадерсез булырга мөмкин. Шуңа күрә бүген бу изгелекле гамәл 40 көн менә сүрәнрәк тора, яңгыр да җавап тора, бераз салкынча көзге, ләкин күңелдә барыбер бер төрле ничек әйтим, без үзебезгә калган бурычны үтәдек шикелле бер төрле менә килдек, яхшы сүзләр әйттек, һәм дә бу үзенә күрә берләшү, димәк, безнең хәтер буранда киләчәгез булырга тиеш. Әхәт абый дип йөрибез без аны. Әхәт абыйны аны халык яратты, халык кабул итте язучы буларак. Авылда бик зур дәрәҗәле булды, районда зур дәрәҗәле булды. Менә күңелдә нинди генә моңсулык булмасын, күңелдә нинди генә кайгы хәсрәт булмасын, халыкның аны шушлай искә алу, дәүрәү күтәрелеп шушлай торып аны зурлавы, аның шушы каберен хәтта карап торуы республика дәрәҗәсендә бу безнең өчен, безнең гаилә өчен, безнең нәсел өчен бик зур шатлык, бик зур куаныч, бик зур дәрәҗә. Татарстан хөкүмәтенә минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чын күңелдән әйтәм мин аны. Бер Әхәт абый белән генә тукталып калмасын иде. Барлык халкыбызның күңеленә кирип кала торган, үзләренең эшләре белән, үзләренең хезмәтләре белән, үзләренең иҗатлары белән кирип кала торган кешеләр алар шушындый дәрәҗәле булсын иде, үлгәч тә онытылмасыннар иде. Чарада мәдәни җәмәгатьчелек, дин әһелләре, Әхәт Гаффарның туганнары катнашты. Кабер ташы Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәният үсешенә ярдәм итү фонды тарафыннан аның рәисе Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сафаров йөкләмәсе буенча урнаштырылды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.